Тапшыруга килгән алдагы котлау сәламен укып китәм. Бүген үзенең юбилейлы туган көнен Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Файзуллина Галия Абдулхак кызы да каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны Мясной павильон кибете җитәкчесе һәм коллективы хезмәттәшләре котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Тырыш һәм булдыклы, ягымлы һәм эшкерсез булган дустыбыз, хезмәттәшебез хакында бүген бәйрәме көнне генә түгел, гомумән дә җылы сүзләр белән генә телгә алып сөйли алабыз. Инде озак еллар ул бер җирдә намуслы килеш хезмәт итә. Шул вакыт эчендә ул үзенең җаваплы хезмәткәр булуында, һәр вакыт ярдәмгә ашыгучан дус булуында дәлилли алды. Галия гомердә кушкан эшкә карышмый, башкалар белән санашмыйча җиң сызганып хезмәт итә. Аның артык ачык шат күңелле булуы да шатландыра. Бар кешеләрне дә ягымлы елмаеп каршылый, хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп узата. Шундый кешеләр сәүдә тармагында эшләргә дә тиештер ул. Буе сылу, төс һәм җитез, әйтер сүзен таба белүе дә таң калдырырлык. Кадерле хезмәттәшебез, чын күңелдән бүген сине шундый матур юбилеең белән котлыйсыбыз килә. Теләкләр алар вагон-вагон булып тезелсәләр дә, алар арасыннан иң кирәкле булганнарын гына сайлап юллыйбыз. Иң мөһиме саулык исәнлек. Бер нинди байлык та бу кыйммәтле әйберләрне алмаштыра алмаячак. Икенчедән, барасы юлларында саф һәм самими, изге хисләр белән тулып януыңны телибез. Чын мәхәббәтеңне очратып, бәхеттә, шатлык, куанычлар эчендә яшәргә насыйп булсын. Әле тагын бер теләгебез, шундый ук гади һәм эшкерсез булып кал. Синең сыман кешеләр әлеге дөньяда юк диярлек. Рәхмәт һәр вакыт тугрылыклы дустыбыз булып калганың өчен. Эш серләребезне саклап, ятлардан тел тидермичә яшәгәнең өчен. Дустыбызга туган көнгә теләкләр эзләп куйдык. Синең белән якыныбыз, без тагын көчле булдык. Шатлык, куанычларыбыз синең белән гел уртак. Кайгы-хәсрәтләребез дә янында булсак пустяк. Уңышлар гомер буе тик әйдәп кенә барсыннар. Бар борчу сагышларың да зинһар артта калсыннар. Якыннарың авыр чакта олы таяныч булсын. Бәйрәмеңнең хөрмәтенә өең шатлыкка тулсын. Син бәхетле дип кошың, баш очыңда сайрасын. Син шатлыклы дигән сүздән бер дә шиең калмасын. Хөрмәтле Галия Абдулхаковна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Насыплар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр өздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар диеп дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Сипкәндәй сихерле нурын агыла да агыламын, җил көндереп күңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар диеп дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Безнең генә халык җырлый белә, шулай янып, йөрәкләрне биләп ала якты хыяллар.
Булсак та кайлардагына күрешерге жай табыла. Бирге калыйк айрылмыйк дуслар, туганнар. Эй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомерге жырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Эй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомерге жырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Эй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, танымасын гармун курай. Гомерге жырлап яшәргә, туганнар дип